Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Чаллыга кышкы салкын циклон килде. Табиблар шәһәрдәшләргә нәрсәләр киңәш итә. Чаллы хастаханәсенә яңа җиһазлар кайтарылды. Алар кемнәр өчен билгеләнгән һәм искергән модельләрдән нәрсә белән аерылып тора. Бүгінгі иртә Чаллыда чынлап кышкы һәм салкын булды. Термометр баганасы -27 градуска кадәр төште. Шәһәр халкына күбрәк хәрәкәт итәргә, җылы киенергә һәм тәнне өшүдән сакларга киңәш итәләр. Табиблар тагын нәрсәләр киңәш итә? Тулырак хәбәрчебез материалында. Салкын көннәрдә җылыда булу аеруча мөһим. Табиблар 3 катлам кием кулланырга киңәш итә. Термо кием, кофта яки свитер һәм тун, пуховик кебек үз киемнәре. Чаллылар сүзләренчә, туңмас өчен алар иркен кием куллануны өстен күрә. Дома чай с лимончиком, в основном дома. А мы вообще сибиряки. Мы из Красноярска приехали в гости к вам. Вот. Поэтому мы к такой погоде привыкшие. Теплее одеваться надо. А с другой стороны, когда выхожу, капли в нос, чтобы вирус не прихватить. Салкын һава торышына алдан әзерләнергә кирәк ди шәһәрдәшләр. Организмны акырлап чынлыктырырга кирәк. Что я делаю? Хожу, гуляю, укрепляюсь, пью витамины. Занимаюсь спортом немножко. Все. Одеваюсь тепло и плюс чеснок, лук, и лимон, и имбирь. Все. Профилактика для здоровья. Терапевт сүзләренчә, шәһәрдә грипп йөри, авырны салкын һава торышы аркасында түгел, ә вирус аркасында электереп алырга мөмкин. Төп симптомнары температура, ишеп калтырану, хәлсезлек һәм яктылыктан курку. Мондый билгеләр күзәтелгән очракта иң мөһиме табибны өйгә чакыртырга яки поликлиникага мөрәҗәгать итәргә кирәк. В профилактике я бы советовал, конечно, чтобы это было витаминизированное питье. Плюс к этому это сон должен быть полноценный, да. Если мы видим, что на улице холодно, то одеваемся по погоде, конечно же. Вот. Ну и вакцинация сейчас тоже будет актуальна. Мондый салкын көннәрдә табиблар баш киеме киеп йөрергә, перчатки яки бияләй кияргә киңәш итә. Шулай ук сулыш юлларын вирус эләктермәс өчен шарф белән ябарга кирәк. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Заманча һәм озак көтелгән 5-нче поликлиникага һәм 5-нче шәһәр хастаханәсе стационарына яңа җиһазлар, цифрлы маммограф һәм рентгенографик цифрлы аппарат кайтарылды. Алар кемнәр өчен билгеләнгән һәм искергән модельләрдән нәрсә белән аерылып тора. Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Яңа ел уңаеннан 5-нче шәһәр хастаханәсе стационары коллективына өчен бүләк ясадылар. Хастаханә күп профильле, шуңа күрә бу аппарат пациентларны тикшерү һәм төрле манипуляцияләр үткәрү өчен бик кирәк иде ди Нурланыш диагностикасы бүлеге мөдире. Көн саен рентгенографик цифрлы аппарат аша 50-дән артык кеше уза. Искесе үзенең ресурсларын бетергән инде. Хәзер пациентлар вакытында һәм сыйфатлы диагностика үтә алачак. Наши урологи ставят нефростомы для экстренных урологических пациентов под контролем этого аппарата. Данный аппарат низкодозированный. Можно на этом аппарате пациентов снимать сидя, лежа, стоя, в зависимости от состояния самого пациента и необходимости проведения того или иного метода обследования. Хәзерге вакытта стационарда рентген аппаратны сынау бара. Медицина хезмәткәрләрен укыту үткәрелгән. Аппарат санитар-эпидемиологик нәтиҗә алганнан соң файдалануга тапшырылачак. Аппарат у нас регулируется по высоте. Мы можем подвинуть трубку рентгеновскую так, как нам нужно. 5-нче поликлиникада медицина хезмәткәрләре дә, пациентлар да яңартуларга шат. Җиһаз югары төгәллек, мәгълүматларны тиз цифрлы эшкәртү, пациент организмына зыянсыз тәэсир итү, компьютер экранында тиз арада күренгән югары сыйфатлы сурәт белән аерылып тора. Он обладает высокой скоростью передачи изображений, что может использоваться для экспресс-диагностики. Одно из самых распространенных онкологических заболеваний среди женщин – это рак молочной железы. Благодаря данному аппарату становится возможна ранняя диагностика данного заболевания, что является нашей главной задачей. Әйтергә кирәк, маммографияны 2 елга бер тапкыр 40 яшьтән 50 яшькә кадәр хатын-кызларга, ә аннан соң ел саен 50 яшьтән соң узарга киңәш итәләр. Шулай ук тикшерүне диспансерлаштыру кысаларында да узарга мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Камчатка балыгы һәм Олдыга ярминкә күргәзмәсе белән бәйрәм өстәле әзерлибез. Кызыл яки майлы балыктан ясалган тәмле бутербродлар яки тарталеткалар, олдык белән канапе, диңгез затлы ризыклары белән ашлар, рецептлар һәм вариациялар бик күп, төрле ризыклар, кабылымлыклар әзерләргә мөмкин. Тәмле, матур, тагын файдалы да. Грин сәүдә үзәгенә килегез, 1-нче кат, керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Камчатка балыгы һәм Олдыга ярминкә күргәзмәсе киштәләрендә ерак көнчыгыштан яңа тотылган балык, 35-тән артык затлы түрі, майлы балык, тунец, палтус, омуль, кижуч һәм Сулейман балыгы. Рыбка обалденная, сочная, не пересоленная. Всем советую. Обожаем даже. Мы выросли на одной рыбе, поэтому любим рыбу с детства. И детей также приучили. Набрали в подарок маме на юбилей, на 80 лет. Сделать хороший вкусный подарок и к Новому году, к новогоднему столу. Приехал издалека, из Нижневартовска, Ханты-Мансийский автономный округ. Конечно, мы любим рыбу, очень вкусную, соленую. Все вкусное, все такое. Ничего не скажу. Очень даже приятно, что в наш город приезжают такие продукты. Попросили вкусненькой рыбки. Ну, я заодно и икры прикупил. Сатып алыр алдыннан балыкны татып карарга була. Камчатка балыгы һәм Олдыга ярминкә күргәзмәсенең даими сатып алучылары күп булуы да югары сыйфат турында сөйли. Бирдәсе шулай ук ерак көнчыгыштан чын кызыл улдык та сатып ала аласыз. Украшением новогоднего стола станет отборная зернистая красная икра. Она очень вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Смотрите, прям зернышко к зернышку. Очень вкусная корочка, всем рекомендую. Камчатка балыгы һәм Олдыга ярминкә күргәзмәсе һәркем яңа елга әзерләнеп өлгерсен өчен 31 декабрьгә кадәр эшләячәк. Грин сәүдә үзәгенә килегез, 1-нче кат, керү урыны Автозавод проспекты ягыннан. Нинди бүләк сатып алырга яңа ел өстәленә туганнарыгызга һәм якыннарыгызга нинди ризыклар әзерләргә сезне бу сораулар борчыймы? Бу мәсьәләне хәл итү юлы бар. Шалда халык ярминкәсе ачылды. Бу бер урында 1000 оригиналь товар Россияның һәм башка илләрнең барлык почмаклары буйлап гастрономик сәяхәт дигән сүз. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Беларусь үзенең борынгы рецептлар буенча әзерләнгән казылыклары белән дан тота, Камчатка тәмле балык урыны, йогурты шикләве һәм җиләк сатып алырга мөмкин. Кояшлы Азәрбайҗаннан өлгергән гранатлар китергәннәр. Рыбные изделия, икра, как всегда, к столу. Мы рады, когда такие ярмарки бывают. С удовольствием всегда приходим. Ярмарка хорошая, все такое интересное, новогоднее. Купила вот мармелад 3 видов. Халык ярминкәсендә җылы гына түгел, стиле кием дә табарга мөмкин. Шапкалар шулкадәр йомшак, шәлләр сезнең стилегезне ассызыклаячак. Презентларга экологик дан тоткан Беларусь җитене хуҗабикәләргә бүләккә сөлгедән ясалган фигуралар. Яшьлек һәм матурлыкны сакларга Крымнан косметика ярдәм итәчәк. Пришла я на ярмарку, купила подарки. Палантин вот мне очень понравился. Качество очень хорошее, конечно, ну и как-то необычно. И любуюсь, меряю вот эти шапки и вижу, что они, в общем, как раз то, что я искала. Якты хисләр, сыйфатлы, оригиналь һәм уникаль товарлар һәм тәмле продукция. Буларның барысында сез 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда халык ярминкәсендә ала алачаксыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра масляная. С 22 по 31 декабря. ТЦ Грин. Остановка Глобус. Слышу, вижу медицина үзәгендә 31 декабрьгә кадәр ишетү аппаратларының барлык модельләренә дә 12%-ка кадәр ташлама. Икенче ишетү аппараты сатып алганда 30. Что же подарить на Новый год? Интересные подарки в чайном дереве. Алтайские презенты. Боксы с чаем и сладостями. И подарки для здоровья. Покупайте в чайном дереве. ТК 105 Новохитово. 1-й этаж.